Исәнмесез, яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Ком, балчык, пычрак Нариманов урамындагы юл участогында гадәттән тыш хәл килеп чыкканы моның сәбәбе нидә? Балалар сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт эшләре дәвам итә. Бирдә тагын нинди эшләр кала? Biz bir нәрсәне дә тыймыйбыз, без әлегә рөхсәт итмибез. Чалым Реноль Магдиев хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмә вакытында электр самокатларын кикшерингка алу буенча үз позициясын шулай белдерде. Исегезгә төшерәм, шәһәр хакимияте кикшеринг операторларын 2022 елдан кертми. Ул вакытта федераль шелтәр шәһәр базаларына керү омтылышын ясады. Хезмәткәрләр бөтен шәһәр буйлап 500 электр самокат урнаштырган иде. Ләкин бер атнадан соң алар Башкарма комитет тарафыннан алынды. Хакимият вәкилләре үз карарын барысында законсыз эшләгән дип аңлаттылар. Шолда индивидуаль хәрәкәт итү чараларында йөрүне тыю табигый фьор буенда, шулай ГЭС паркында һәм иҗтимагый киңлек территорияләрендә гамәлдә. Кайбер урыннарда кисәтү билгеләре дә куелган, ләкин кайберәүләр аларны игътибарсыз калдыра. Здесь всегда катались на электросамокатах. А знак? Так его никто и не видел здесь никогда. А что случилось? А на самокатах кататься нельзя. Ты здесь ты знал? Я могу уехать прямо сейчас. Так как здесь кататься нельзя, мы должны сначала провести с тобой беседу и с твоей мамой. Маме позвони, пусть она сюда подъедет. Электросамокаты катаются у нас в какое время? Они с утра могут кататься, и большинство катаются ночью, под вечер уже, то есть мы не можем делать замечания. Шул ук вакытта шәһәргә 3 елдан артык электр самокатларын арендалау буенча операторларны кертмиләр. Бош автоинспектор үзенең докладында уңай статистика булуын билгеләп үтте. Особо хотелось бы подчеркнуть принципиальную позицию руководства города в недопущении внедрения в городе шеринга электросамокатов. Благодаря данной позиции не допущен ни единого факта ДТП с участием лиц, управляющих средствами индивидуальной мобильности. Шәһәр мэры Реноль Магдиев хәбәр иткәнчә, үткәрелгән сораштыру барышында 70% кеше шәһәрдә электр самокатларын куллануга каршы чыккан. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, тыю юк, әмма рөхсәт тә әлегә шулай ук юк. Людей калечат, детей калечат. Ни в чем не повинных. Идешь, бах, тебя сносит электросамокат. Или ногу ломает, или руку ломает. И уехал еще. Вот как? Кому тогда претензии предъявлять? К власти. Почему разрешили? Где закон? Шулай ук шәһәр башлыгы Шолда әлеге транспорт түре өчен инфраструктура үсеш алмаган дип өстәде. Самокатларда һәм индивидуаль мобильлек чараларында тротуарларда йөрергә ярамый дип ассызыклады Наил Магдиев. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Ком, балчык, пычрак Нариманов урамындагы юл участогы берничә сәгать буена нәкъ шундый иде. Төзелеш материаллары туп-туры машина юлында ята. Проблеманы автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләренә хәл итәргә туры килде. Бирдә нәрсә булганын безнең төшерү төркеме ачыклады. Шахидлар әйтүенчә, булган хәлдә гаепле йөк машиналарының берсе. Алар сүзләренчә, аның кузовы ачылган, ул кырымлы төзелеш материалларын ташыган. Бер өлеше юлда һәм җәяүлеләр кичүенә куела. Нәтиҗәләрне автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләренә бетерергә туры килә. Алар бу участокны тәртипкә китерү өчен сул як полосаны яба. Грязь, простая грязь. И уже на свалку возят, вот грязь. А сколько метров было? 150 примерно. Юлны җыештыру өчен 2 сәгать чамасы вакыт кирәк булды дип аңлаттылар эшчеләр. У меня 8-тонник. Это тонн 5, наверное, высыпали на дорогу. Больше я не знаю. Так. Больше я не видел, какой КамАЗ был. Задний борт или открылся, или не закрыто было. Әгәр йөк машинасы йөртүчесен билгеле алсалар, ул административ җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Кыюлышан материалларны кузовта тынсыз ташуны шәһәр мэры Наил Магдиев та беренче тапкыр гына билгеләп үтмәде. Выезжает со стройки КамАЗ, останавливаем, тент не закрыт, спрашиваем почему, называет имя, фамилия, симпатичный мужчина, забыл. Тут же на наших глазах в течение есть же устройство, который в течение 20 секунд закрывает тентом
кузов. Шәһәр территориясе буйлап грунт, кирпеч, чүп-чар һәм башка кыюлчан йөкләрне мәҗбүри өслексез ташу тыела. Таләпләрне үтәмәүчеләргә штраф салалар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Россия Дәүләт Думасы депутаты шәһәр советыннан хезмәттәшләре белән балалар сәнгать мәктәбендә капиталь ремонт барышын тикшерде. Бүгенге көндә эшләр 85%-ка башкарылган. Тагын нинди эшләр калам, бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Бина 1977 елда төзелә, 91 елдан бирегә балалар сәнгать мәктәбе күчеп килә. Бу вакыт эчендә бирдә бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Бары тик косметик ремонт кына үткәрелгән. Өстәмә белем бирүне үстерү программасы ярдәмендә әлеге проблема хәл ителгән. Устарело тут и электрические связи, вентиляция вообще отсутствовала, канализационные сети, отделочная работа, что-то вообще уже рушилось, отделки не было. Поэтому этот капитальный ремонт мы ждали, конечно, с нетерпением. Бүгенге көндә эшләр электромонтаж, вентиляция эшләрен башкарганнар, түбәнне ремонтлаганнар, фасадны яңарту төгәлләнеп килә. Хәзер бизәү эшләре бара, параллель рәвештә санфаянс урнаштыралар. Был выполнен полный спектр работ, то есть был выполнен полностью весь демонтаж для того, чтобы выполнить все согласно всех современных норм, правил, для того, чтобы были также выполнены, были современным требованиям пожарной безопасности и чтобы дети спокойно занимались в залах, получается, творчеством и были в безопасности. Эшләр 85%-ка башкарылган. Балалар сәнгать мәктәбе директоры укучыларны, шулай ук аларның әти-әниләрен 1 сентябрьдә күңелле сюрпризлар көтә дип вәгъдә итә. 1 сентября наших детей, родителей, да и наших педагогов ждут приятные сюрпризы. Многое держится в тайне, что-то у нас видоизменено, что-то это, на проекте это уже вот есть картины. Сам проект очень красивый. Если посмотреть, так со стороны убедиться, да, то, что было, и то, что будет такая красивая школа, я думаю, что они будут приятно удивлены. Эш барышын Россия Дәүләт Думасы депутаты шәһәр советы депутатлары белән берлектә бәяләде. Альфия Кагугина сүзләренчә, уңышлы инвестицияләр ул балаларга юнәлдерелгәне. То, что мы увидели, светло, красиво, по-настоящему поработали дизайнеры. То есть это не какой-то такой подход, вот такой коробка и все. Это пространство, настоящее пространство для развития. Здесь виден художественный вкус, здесь виден стиль, здесь видно, что вложено не только большие деньги, а это большие деньги, больше 170 миллионов из бюджета, но деньги важно вложены в наших детей. Но здесь видно еще и вложение души. Шалланың талантлы балалары яхшы өстәмә белемнәр алсыннар, яхшы кешеләр булып тәрбияләнсеннәр. Менә дигән шартлар. Әфәг Умарны, таплар, Рөстәм Нургалиевич, Наил Гамбаш барсына да рәхмәт. Бу әле безнең исеменнән халык әйтер соңыннан рәхмәт. Яңартылган бинаны балалар 1 сентябрьгә күрә алачак. Сәнгать мәктәбе 3 каттан тора. Бирдә музыка, сәнгать һәм хореография бүлекләрендә 11 бүлекчелек буенча 550-дән артык укучы белем ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. ПАО «Акибанк» – ваш надежный финансовый помощник. Кредиты с использованием средств материнского капитала. Жилищный кредит для многодетных семей. Переводы юридическим лицам в китайских юанях, долларах США, евро. Обмен валюты по выгодному курсу без комиссий. «Акибанк». Мы дорожим вашим доверием.